Сәлем Оқтаныш! Сізге өзімнің яңа ғына жазылған жырны тәқдим етем. Яу! Ойжан! Яңа еллар белән дуслар! Киттек! Günler uza bittizgine tizden yağa yıl jite Şunluk bilen hatireler yırakka alıp gide Kışkine bulgan çakta ışandırdı kış babay Bülagin alır için şıgır söyledik malay Maturguna yılmayır büleklere kor kızı Onun giyimi zenger kışlalayını kızıl Kızı deydi bizning için ışanırga diledik Balaşaklar şulay tiz uzar diye bilmedik Şın ko'ngildan suyundik biz yağa yıl bülagine İde şışı bizele utarıp türlerine Uğramda şolda gir kışı kibitke şaba Yağa yılga ezirlenin kızganan kıza bara Tizden jite яңа еллар истеп алырлык булсын бәхетле шатлык белән күңелгә кереп калсын кереп калсын өчен булсын яхшы ибрәр барлык булган якын кеше яныңда булсын диләр кайда кем белән үтә ансы безгә барыбер туган дуслар һәм танышлар кем чакырса да әзер бөтен дөнья берләштереп нәрсәдер бәйрәм итә кемдә ничек безнең өчен тиздән яңа ел җитә менә инде үсеп җиттек хәзер бар да зурларча ата-анада түгел кесәдә инде акча кыш бабайны көтмибез без үзебез кыш бабай бала чага бездән сорый бүләкне бир давай бүләкләр ула бар кешегә дә җитә яңа елны төрле кеше үзенчә бәйрәм итә кемдер әнә гаиләдә туганнары янында күп кешеләр өйдә ятмый дуслар булган чагында үскән булсак та хәзер бары килә уйныйсы бала кебек тау шуып килә парда уйныйсы без аптырап тормыйбыз шумабыз гына карга бала чакка кире кайтып якын кешеләр барда ничектер шулай уза ул безнең яңа еллар без балалар түгел инде егетләр һәм дә кызлар шушы киләчәк еллар бәхетләр алып килсен яңа елның бүләкләре һәр кешегә дә тисен тиздән җитә яңа еллар истәп алырлык булсын бәхет һәм шатлык белән күңелгә кереп калсын кереп калсын өчен булсын яхшы ибрәр барлык булган якын кеше яныңда булсын диләр кайда кем белән үтә ансы безгә барыбер туган дуслар һәм танышлар кем чакырса да әзер бөтен дөнья берләштереп нәрсәдер бәйрәм итә кемдә ничек безнең өчен тиздән яңа ел җитә яңа ел бөтен кеше ярата алыларны эчемлекләр баланы олы уйната күпме генә арысак та һаман биебез әле без бүген таңга кадәр тик җитсен генә хәле шөгыль тапкан бар кеше тамак тур кәеф яхшы чөнки һәр кеше белә бүген бәйрәмнең башы яңа елда барыбызга уңыш елмайсын дуслар 12 тулып җитәр дә яңа ел сүзен башлар яңа еллар белән дуслар сезгә киләчәк елда бәхет шатлык сәламәтлек телим теләгән теләкләрегез барлык хыялларыгыз яңа елда көттермичә чынга ашсын яңа ел белән яңа ел тиздән җитә яңа еллар истәп алырлык булсын бәхет һәм шатлык белән күңелгә кереп калсын өчен булсын яхшы ибрәр барлык булган якын кеше яныңда булсын диләр кайда кем белән үтә ансы безгә барыбер туган дуслар һәм танышлар кем чакырса да әзер бөтен дөнья берләштереп нәрсәдер бәйрәм итә кемдә ничек безнең өчен тиздән яңа ел җитә яңа еллар белән Бик зур рәхмәт сезгә. Сезнең каршыгызда үзенең матур җырлары белән